Җиһанга яңа көн туды. Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Җәйнең икенче аена да аяк бастык. Беренче июль иртәсендә мин, Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәрбарчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Июль ял чоры. Кемнәр ялда, барчагызга да рәхәт, күңелле яллар телибез. Ә менә балаларның җәе лагерьларда яисә авылда әби-бабайларда кунакта уза. Бу исә туган телебезне камил үзләштерү өчен искиткеч шәп мөмкинлек. Татарстанның атказанган артисты Алинә Шәрипҗанова да әнә шулай җәйге ялларда дәү әнисенә кунакка кайтканда татар телен өйрәнә. Моңлы татар җырлары да аның күңеленә әнә шул чакта кереп кала. Тел ачкычын тапкан замандашыбыз Алинә Шәрипҗанова белән хәбәрчебез Әлфия Хәбибуллина әңгәмә корды. Алдагы минутларда шуны карарга тәкъдим итәбез. Ак чәчәкләр кебек кар ява, Әдемләнеп ямьле май кичен, Шымыр чәчәк аткан дугайда, Йөргән идек икәү нур кичеп. Шымыр чәчәк аткан дугайда, Йөргән идек икәү нур кичеп. Биска. Хәерле көн, Алинә! Син кайсы яклардан һәм ничек Казанга килеп чыктың? Мин Саратов өлкәсендә, Ершов шәһәрендә туып үскән бала. Катнаш гаиләдә үскән бала. Әнием Любовь Анатольевна, Рудницкая, әтием Шарипҗанов Наил Рашит улы. Алар Саратов татарлары, безнең Шамсетдинов, Бахтиевлар гаиләдән, тамырлардан башланган гаилә. Алинә, ә синең әти-әниең менә ничек танышкан? Әтиең бит инде татар авылыннан, әйме, әниең Украинадан, гомумән. Чит, хәзер чит ил, ул вакытта чит республика инде ул. Чит республика инде, әйе. Ул совет заманы иде. Аларның агитбригада дигән әйбер бар иде. Әтием минем музыкант, музыкага гашыйк булган инде, бәләкәй чактан инде җырларга яраткан. Ә, менә кемнән Әйе. килгән сиңа. Һәм ул профессиональ баянчы, вокаль-инструменталь ансамбль оештырган кеше иде. Һәм шул ансамбльгә бик, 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 бик җырчы кирәк иде. Җырчы кыз. Ул үзе җырлаган бит. Һәм хәзер аның теге хатын-кыз репертуары баелатырга кирәк иде. Әйдәгез, Хәзер ул кастинг дип атала, инде теге смотрмы, нәрсәме, шул конкурска чакырган э, әнием, әниемне генә түгел, алар бик күп хатын-кызлар килгән. Әмма дә ләкин ул әниемне сайлаган, чөнки аның Синең әниең шулай матур җырлыймы? Бик матур тавыш аның, бик. Ул шундый озын көйләр матур иттереп җырлый. Һәм теге Алла Пугачеваның бөтен репертуарын белә. Һәм Ул вакытта алар вокаль-инструменталь ансамбльдә бергә. Алинә, син менә шушылай яхшы татарча сөйләшергә Саратов өлкәсендә өйрәндеңме? Ә инде Казанга килгәчтен өйрәнә башладыңмы? Беләсезме, минем мәрхүм әбием, әбикәем Кәмилә Сибгат кызы Ершов шәһәрендә яшәгән. Һәм безнең анда бик күп татар авыллары бар. Бик күп татарлар яши Саратов өлкәсендә. Менә җәй саен без Осиновгай дигән авылга кайтып, көзгә хәтле инде шул җәй саен инде шунда ял көннәргә инде ял иттек без шул авылда. Татарча сөйләшү әбиең тәрбиясе. Анда урысча сөйләшмиләр. Анда урысча сөйләшмиләр дә, беләләр, сөйләшмиләр. Анда минем әтиемнең абыйлары, берсе э, ветеринарный табиб булып эшли, хәзер э, хәзер дә эшли икән. Э, ул безгә ашасы килсә икән. Татарча сорарсың дип. Безне шулай өйрәткән Нил абый. Шуның өчен без шуның өчен мин рәхмәт әйтәм. Татар авылында үскәнсең инде. Әниең сезнең татарча сөйләшүегеңә, синең татарча сөйләшүеңә каршы килгәне булмадымы? Юк. Беркайчан да. Беркайчан да. Ул хәзер дә минем балаларыма да әйтә. Татарча сөйләшергә куша. Чөнки сез татар баласы, синең әтиең кем? Айдар Флоритович Флорит улы. Ә син кем? Әмир Айдарович. Син кем? Син татар, син татарча сөйләшергә тиеш. Урысча да белергә кирәк, татарча да белергә кирәк. Гаиләң белән дә таныштырып уз әле, Алинә. Минем балаларым Әмиргә инде без хәзер икенче класска барабыз. Альмирочкага минем алты яшь. Синең олысы малаймыни? Малай. Олысы малай, кечкенәсе кыз. Икесе дә җырлап йөриләр, яраталар инде җырларга. Әле бер Сабантуйда мин алар өчен кечкенә курайлар алдым. Көне буе инде йөри шул Ми бемоль да не курай, шул ми, ми бемоль мажорный курае белән йөри. Менә ирең татар, әйме? Әниегез белән бергә яшисез бит инде бу йортта. Без бик тату итеп яшибез. Анда кем ничек уйласа, минем әнием алтын кеше. Беләсезме ничек сөйли, мин урысча сөйләй, тоже сөйләп китим әле, шул инде аның сүзләре. Мин бит гомер буе татарско-монгольский игода яшим. Татарско-монгольский игода. Чөнки әтисе ул аның э, алар өйләшкәндә 18 яшь икән. Бар, әй, шул бик яшь иде ул, бик яшь иде. Тормыш күрмәгән 18 яшьтә кияүгә чыккан, Әйе. Бик әле бит мин тәм яшәргә дә яшәргә. Мин 34-тә генә Кияүгә чыктым. И то считаю әле бик иртә чыктым. Ә өегездә э, нинди телдә аралашасыз? Балалар белән нинди телдә аралашасыз? Без хәзер балалар бакчасында, минем мәсәлән, кечкенәсе балалар бакчасында йөри. Алар шунда ничектер инде урысчага барыбер урысча сөйләшәләр. Без аны, мәсәлән, безнең садик татар садигы дип санала. Барыбер урысча ничектер инде. Чөнки мин шулай дип уйлыйм. Хәзер бөтен ярый әле Шаян ТВ бар. Шул теге безнең татар мультикларын күрсәтәләр без балаларыбызга. Күбрәк булсын шундый әйберләр татар телендә, күбрәк булсын уеннар, күбрәк булсын YouTube шул теге бөтен социаль әйберләр инде күбрәк татарча булсын. Балаларыбызга бик файдалырак булсын шул инде. Әйе. Алар шуның аша татар теленә өйрәнәләр. Бөтен кызык әйберләр ул урысча. Шуңа күрә күп балалар барыбер интернетта яши хәзер. Гаджетлар заманы инде. Шундый чир, шундый чир. Алинә, менә син ни өчен менә Казан? Ул сине ничек тартты? Син монда ни өчен килдең? Унынчы класста без инде гаилә советында монда, ну, болай утырып сөйләшкән идек. Кая укырга барам дип. Гомер буе җырлап, гомер буе инде мәктәп конкурсларда катнашып мин татарча җырладым. Татарча җырлар сайлап инде шул, ну, гади җырлар инде. Әпипәләрдән башлап, анда бездә бик күп бит татар халык җырлары. Әлфия Авзалының пластинкаларын тыңлап, Илһам Шакировны, Фәридә Кудашеваларның пластинкаларын тыңлап үстек. Шуңа күрә инде минем Мин әйтәм, мин Казанга барам. Чөнки миңа татарча җырласы килә. Болай татарча гына түгел, миңа болай анда көчле, талантлы җырчылар шунда Казанда Хайдар Бигичев әле исән чакта. Эх, мин әйтәм, мына консерватория берәр шундый училище берәр керәсе килә укырга. Ә минем әтиемнең апасы Наилә ханым, Наилә апам, ул Чаллыга әле КАМАЗ төзелешенә килгән булган. Шул как раз теге стройка, советский стройкага килгән, барып киткәннәр Ершов шәһәреннән. Әйдә безгә Чаллыга кил, ди миңа апа. Бездә дә бик көчле укытучылар бар, бездә бик көчле колледжлар бар. Әйдә безгә кирәк, бездә яшәргә урын бар. Без сине теге ризык ашарга инде ипи бар дип ни әйткән. Мине чакырган Наилә апа. Кердем Наилә апага. Һәм шуннан соң телевизорда, бездә бит телевизор шул теге Татарстан юк иде, без аны күрмәдек тә. Амада кергәч, монда ТНВда бар. ТНВ әле Татарстан Новый век юк иде, шул икенче каналда как раз ГТРК. ГТРК Татарстан. Әйе, и шунда Венера Ганиева кыз турында бик матур җыр җырлаган. Елмая дигән. Син кыз елмай, әллә нәрсә инде. Мин гашыйк булдым инде Венера хатынага. Андый тавыш, андый матурлык, үзе шундый статный, шундый зәвыклы, шундый киемнәр. Все, мин әйтәм, точно мин хәзер уже точно менә шул җырчы буласым килә. И анарсың музыкаль мәктәп, музыкаль лицейн тәмамладым. Аны кая тәмамладың? Казандамы, Чаллыдамы? Чаллыда, Чаллыда. Башта Чаллыда яшәдең, әйме? Чаллыда инде 2 ел яшәдем. Унын унберенче классны бетердем һәм шул колледж, лицейны. Анда мин хоровик дирижер булып тәмамладым, әмма дә ләкин хордан мине һаман бар кит моннан дип озатканнар, чөнки озаталар иде, чөнки минем тавышым Бик тембристым, тембрлы мин һаман. Бөтенесен каплап куя. Бик. Аннан соң безнең лицейга, лицейга мәрхүм Рахилә Хайдаровна Мифтахова килгән. Ул укыта иде ул вакытта бит, әйме? Ул укыта, ул аның кафедрасының ачылышы булды дәүләт һәм сәнгать институтында. И ул Мине тыңлады, болай ул теге царский осанка белән. Балам, син күптән җырлыйсыңмы? Мин әйтәм, бәләкәй чактан җырлыйм. Татарча нинди җырлар беләсеңме? Менә менә шундый-шундый җырлар. Бу бит ни? Ә арияләр беләсеңме? Мин әйтәм, нинди мәсәлән? Мәсәлән, Алтын чәч, мәсәлән, там Башмачоклар теге. Юк, дим, белмим. Наемщикны, Жигановның опералары беләсеңме син? Мин әйтәм, юк. Моның өчен сиңа укырга кирәк. Һәм мине укырга чакырды. Үзе. Үзе чакыра. Шул вакытта Венера Ганиева аның кафедрасына кергән. Мин Кердем Венера Ахатовнага, ул ана распевкада утыра инде, ла распевать итә. Мин әйтәм, мин сезне бит телевизорда күрдем, дип. Әйтә, һәм? Мин әйтәм, вообще, мин сезне бик яратам. Ә син татарча китаплар укыйсыңмы соң? Укыйм. Минем икенче этажда минем кечкенә китапханәм бар. Әлфия Авзалова турында, инде Зөһрә Сәхәбиева турында китаплар минем бик күп, шул безнең шәхесләр турында. Ак чәчәкләр, әлбәттә, Абсалямовлар китаплары. Минем улым, ул Муса Җәлилнең поклоннигы. Аның яраткан җыры Ватаным дигән җыр. Ул бит бик авыр җыр. Авыр җыр. Алинә, менә бит инде сиңа тел тәрбиясе ул кечкенә вакыттан әбиеңнән кергән, әйме? Әйткәнеңчә, син әбиең белән татарча сөйләшергә тырышкансың, җәй көннәрендә татар авылына кайткансың. Ә шулай да, менә бүгенге көндәге Алинә, менә шушылай яхшы, матур иттереп татарча сөйләшүче Алинә һәм андагы Алинә, аларның аермалары зурмы? Син телне кая өйрәндең тулысынча? Ул минем теләгем иде. Теләгем иде. Чөнки мин Казанда беренче менә еллар монда яшәгәндә минем татар телем бик начар иде. Әбиең белән татар авылында Ул беләсеңме, ул барыбер икенчерәк, чөнки безнең анда мишәр теле, мишәр теле, әйе, мишәр. Папасы, мамасы дигән сүзләребез кыстырып куябыз, куйган идек. Һәм шуңа күрә ул минем эшем. Мин үзем эшләттем үземнең телемне, байлаттым, камилләштердем. Һәм әле ул соңгы тукталыш түгел, әле алдагы да бар, эш менә хәтле. Эшләргә дә эшләргә, укырга да укырга, сөйләргә дә сөйләргә. Зур процент Минем уңышларымнан зур процент ул менә монда. Чөнки акыл, сабырлык, сабырлык һәм татар теленә мәхәббәт. Ул мен шул үземне мин үзем ясадым дип. Әйтүемчә. Һәм, әлбәттә, минем укытучыларыма зур рәхмәт. Чөнки безнең Венера Әхәтовна, Әхәт э, кызы Ганеева безне өйрәтә, өйрәтә, өйрәтә. Болай сөйләшмә, болай сөйлә. Әлбәттә, минем тагын бер татар телем укытучысым бар. Ул Айдарымның, минем тормыш иптәшемнең әнисе, минем яраткан каенана әни Гүзәлия Әхмәдул кызы. 40 ел әле ул мәктәптә эшли торган хатын, ул татар теле укытучысы. Шуңа күрә гаиләбездә татар дәүләт актерлары да бар. Мәсәлән, Айдарның сеңлесе Алсу, ул татар драма Аяз Гиләҗев исемендәге театрында уйный. Шуңа күрә безнең гаиләбездә Татар теле беренче урында. Алинә, бик зур рәхмәт сиңа шундый әңгәмә өчен, безне менә шушылай матур иттереп үз йортыңда кабул иткәнең өчен. Аллаһы Тәгалә шушы үзебезнең милләтебезне, затлы милләтебезне югалтмаска безгә көч бирсен. Рәхмәт. Амин. Менә шундый үрнәк шәхесләр бар безнең. Туган телебезнең киләчәге безнең кулларда. Татарча уйлыйк, татарча сөйләшик, тыңлыйк һәм яратыйк. Менә шундый күтәренке рухта мин, Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә хәерле, матур көн теләп, сау.